район үзәк дәваханәсенең йогышлы авырулар бүлеге корпусында капиталь ремонт эшләре бара. Төзекләндерү 1 ай элек башланды. Хәзерге вакытта 3 катлы бинаның кабинет һәм палаталарын сүтәләр, электр үткәргечләрне яңарталар. Это ремонт инфекционного отделения, капитальный ремонт с заменой всех сетей, водопровода, электричества, естественно, сигнализация, пожарная сигнализация и так далее, все, что необходимо, чтобы завершить комплекс всего нашего медицинского городка. Корпусны яңарту республика бюджеты хисабына үткәрелә, барлык эшләргә 173 миллион сум акча бүленгән. Капиталь ремонт бинаның барлык инженерлык коммуникацияләре, эчке бизәлеш, яңа мебель һәм җиһазлар яңартуны үз иченә ала. Йогышлы авырулар бүлеге 20 урынга исәпләнгән. Здесь в инфекционном отделении будут мельцевские боксы, то есть специально для пациентов с заразными инфекциями, чтобы они не контактировали друг с другом при лечебно-диагностических мероприятиях. Март айында башланган капиталь ремонт сентябрьгә төгәрләнү бурычы куелган. Ремонт вакытында йогышлы авырулар бүлеге пациентлары башка бинага күчерелде. Медицина ярдәме күрсәтү дәвам итә. Адилә Бурханова, Юлия Казамарова, Зей хәбәрләре.